Изге Болгар җире үзенең борынгы мәчетләре, тарихи корылмалары белән каршы ала. Моннан 1101 ел элек биредә рәсми рәвештә ислам дине кабул ителә. Бу җирдә яшәүче халыклар әле 7нче гасырда ук хак дин белән таныш булган диләр. 922 елда Идел буе Болгар дәүләтендә исламны рәсми төстә кабул ителгән һәм шул вакыттан Болгарны мөселман дәүләте булып таный башлаганнар. Әлеге тарихи вакыйгага аңа һәр яклап үсәргә гаять зур этәргеч бирә. Татар халкының берничә гасырлык мәдәнияте ислам дине тәэсирендә формалаша һәм хәзердә ул безнең әхлакый нигезебез. Ишетем озаным шулава шулбәхәр көч бирә яшәргә, Болгарым яшәрә, Казаным яшәрә. Шулава шулбәхәр көч бирә яшәргә, Болгарым яшәрә, Казаным яшәрә. Изге Болгар җыены Идел Болгарстанның ислам динен рәсми кабул итү көннәренә багышлана һәм 1989 елдан бирле ел сайын зурлап уздырыла. Һәр елда аның төрле үзенчәлеге була. Былтыр ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үттеләр. 2012 елда Ак мәчет комплексы, 2017 елда Болгар Ислам академиясе ачыла. Бу ел исә бирегә Мөхәммәд пәйгамбәрнең саллаллаһу алейхи ва сәлламның һәм аның якыннарының уникаль ядкәрләре күргәзмәсе китерелде. Сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламның шундый бер хадисе бар. Ул әйтә: "Әл-ибадату 10 аҗза". Гыйбадат 10 өлештән торса, 9 аҗзаи фи талаб al-halal. 9 халал таләп итүдә, халал эзләүдә. Аллаһ шөкер, безнең халкыбызга халал буенча яшәргә, халал табуда бернинди авырлык юк. Форсаттан файдаланып, Дагыстан кардәшләребезгә рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки Аллаһ шөкер, олар сәбәпче булды. Бүген зур әманәтләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламның әманәтләре безгә килде. Күрә алдык. Бу инде 80нче еллар ахырында башланып киткән зур бәйрәм. Аның әһәмиятенә килгәндә, беренчедән менә без бит инде мөселманнарда аларның милли тарихи аңын формалаштыру бик мөһим дип саныйбыз. Чөнки безнең ата-бабаларыбызда дини аң белән милли аң, тарихи аң бергә кушылып барган. Менә шушы проблема өчен Болгар җиренә килү, менә безнең тарихыбызның бик тирән икәнлеген күрү бик мөһим. Менә икенчесе бигрәк тә ул инде көннән актуальләшә башлады. Ул да булса традицион кыйммәтчелекләрне саклау. Бүгенге көндә менә күп полярлы дөнья формалаша һәм менә монда иң тискәре факторларның берсе традицион кыйммәтчелекләрнең юкка чыгуы. Шуңа күрә ул басым ясап әйтте, дин, традицион диннәр, православ дине дә, безнең ислам дине дә менә шушы традицион кыйммәтчелекләрне саклап калуда бик зур роль уйныйлар. Шуңа күрә дә менә Болгар җирлеге әлбәттә үзебезнең традицион кыйммәтчелекләрне аңлату, аны саклау өчен яшьләргә, өлкәннәргә инде зур мөмкинлек бирә дип әйтер идем. Биредә сахабалар кабере бар, биредә инде тарихи һәйкәлләр бар. Аларның бөтенесенә карап, менә безнең ата-бабаларыбыз Абу Ханифа мәзһәбен инде ул чорда ук кабул иткәннәр. Шуңа күрә бүгенге көнгә кадәр саклап килгәннәр дигән фикерне уздыру өчен бик мөһим бәйрәм. Изге Болгар җыенының рәсми өлешен Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов ачып җибәрде. Бүген зур тантана. Ата-бабаларыбыз биредә ислам кабул иткәнгә 1101 ел. Болгар нигезебез. Болгар булганда телебез, динебез, гырыф-гадәтләребез яшәр, диде Рөстәм Миңнеханов. Ел сайын без менә монда яз көне киләбез. Әлбәттә, Болгар ул безнең нигезебез. Безнең болгар булганда безнең телебез, динебез, гырыф-гадәтләребез
ул яшәячәк һәм сезнең һәммәгезгә дә менә бүген безнең белән бергә монда булуыгыз өчен кунакларыбызга чын күңелдән зур рәхмәт, уңышлар. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem әйтә, Adem balaları, imanlı kişi, Allah'ını tanıgan kişi, ışıraşıp kul verip görüştüler iken, şul vakitte bütün günahları dengizdeki dulkınlar kadar bulatırgan bolsa da, katı jil ürgen vakitte ağaçının, kırıgan ağaçının yapraklarını içip kıyla, şulaytırıp kıylaşaktı. Şunun içinde Allah rahmet etsin. Tataristan'ın reisi, elhamdülillah Rüstem Efendi, ondan elikte Mintimir Şeripoviç da, hazırda, Meskev'den de, prezidentimiz, bütün hükümetimiz, dinimizge bütün irkenliklerini, ilimizin yaklavuna, onun gül şeşek atığına hizmet itüleri bizge Allah Teala dertler versin. Nurun galen nur digende nur üstüne nur istep, biz mene bugün uzgan yıldağışa şatlanıp suyunip Bulgar jirine jıyıldık. Bulgar jirinde beyrem itemiz. Kileşegimiz bizning tariximizni bilganga ko'ra, tariximizni hurmat etganga ko'ra, yoshlarimizni shusha ota-bobolarimiz ko'z nuriday saqlagan dinimiz o'rnagida, tarbiyasida o'stirib, kelajakda alarni da bizga, biz nechik ota-bobolarimizga duoshi, shulay etib duoshilar etib qoldirishga Rabbimiz Alloh nasip eylesin. Соңгы елларда Татарстанда зурлап билгеләп үтелә торган Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итү көнен чараларын республикадан читтә булган дин кардәшләребезне, милләттәшләребезне дә күпләп җәлеп итә. Бу көн дәврләр бәйләнешен, ата-бабаларыбыз белән горурлану һәм киләчәк буын алдында җаваплылык хисен тирәнтен тоярга булыша. Bereket hisler geçirem. Çünkü dini közleginden de karaganda bu jiyilişu eç hikmet üzerine Allah. Birinciden tarihini iske taşırabız. Tarih bilgen kişi bütün küp gasırlık tecrübesin üzerine Allah hem hikmetin Allah. Bilmitirgan kişi mahrum kala. İkinciden bir tişte jıyılıp, dua kılıp, ol özü bir duanın kabulunun bereketi hem neticesine getirir. Hem de üçüncüden bulay bu vakitlerde bir oranda bir tişte jıyılışıp, mügamelat kılıp, birisinin bilen tanışıp, ol birdemlik hislerdi kişide uyata. Şuna göre bu iş mesele bik kirekli hazırki vakitte barışabızga da. Birinci güne keliyoruz tügüldür indi Bulgarga? Bir 4-nji mi 5-nji mi tapkır kilebes. Elhamdülillah har kilüün üzerinde özü bir bereketli şunday atmosferiminde bu jir balkıp tara bu atmosferi bilen. Bu bizim izgi babayların jirinde tuturu aytu elhamdülillah. Jılı niler ben şişler alıp kileyinde bizim onda Allah'a şükür miyim da birinci tapkına tugul. Köp da kile bizde bizim Allah'a şükür regional aksakalar şurası tarafı Tatarstan boyunca. Yani dini şurasının председателі. Reisi. Bunda по большому счету bizim de halde qaribız, halklarına tuğanlarımız da qaribız, yakındaşlar kelgen kişilerin de qaribız. Hizmetten көп kişi kildi mi? Көп kişi kildi. Ana şunu bilen özü analitikada yasayıp anlattın. His, энергия, neler, ana сравнивать 2 yıl tamamda nişe gerek, bana hazır nişe gerek özgürlükler. Bizge ihtimal bizge важный özgürlükler halkta. Nişek bine dinni kabul ederler, nişek nine kabul ederler, nelerden kırığa çıkarlar, nelerini bilen hisler ben yaşıyorlar.
Бүгінгі әлігі Болгар жиынында мен енді өзіміздің Россия Ислам институты, Қазан Ислам университеті исемінен делегат болып қатнашам. Міне бүгін біз мұнда 20 қыз, 20 егет келдік, автобустарға түйеліп Қазаннан. Һәм біздің жетекшілеріміз білен бірге енді бектілеп қатнашабыз. Енді мен өзім 4-ші курста оқимын. Һәм бірінші генә ел түгел менім, шушы 4 ел дәвамында волонтер болып, шушында жанатар булып, бик рәхәтләнеп киләбез. Менә изге Болгар җиренең чыннан да изгелеге ниндидер бер җылы бәрәкәте бар дип раслыйлар. Үзегез шуны тоясызмы? Әлбәттә, шушы җирлеккә килеп керүгә, монда гел менә мен монда инде хәзер беренче генә килүем түгел бит, ничәнче килүем, һәм һәрбер килгән сайын минем яңа хис кичерешләр. Менә мин монда тагын беренче тапкыр килүем шикелле. Шундый җылы, рәхәт хисләр һәм чыннан да шушында изгеләр булган икән, изгеләр җире икән дигән хис һаманда яшәп килә. Мен үзем Каргалы авылыннан булам. Менә безнең авылда бүгенге көндә 1745 елда төзелгән мәчетне реставрация ясап яталар. Насип булса, киләчәктә ул мәчетне яңадан реставрировать итеп музей рәвешендә дә ясарга, анда яңадан динне башкарырга, дин күтәрелеп китер дип өметләнәбез. Мәсәлән, шул Казаннан ук экскурсиялар алып кайтканда була, чөнки безнең авылыбызда дин дә яктан, милләт яктан да бик бай тарих. Оренбургның үзендә дә бик көчле мәдрәсә бар иде. Хусейния мәдрәсәсе, ул хәзер ОГПУ дигән безнең институт бар. Шуның исеменә лаеклы. Шуңа күрә әкренләп булса да, көчләп булса да, шайтырып эшләр бара, дин күтәрелә, Аллага шөкер. Хәзер бик күп яшьләр намаз укый башладылар. Ураза вакытында менә минем авылда таныш егетләрем 20 яшьтән мисаңалар, менә бөтенесе дә намаз укыйлар, киләчәктә дә намаз тотырга дип ниятләп шайтырып яшәп яталар. Сезгә бик куанычлы хәбәрләр белән килдем. Үзебезнең якташлардан сезне бу бик зур бәйрәм белән, бу иң дини урыннарда шуңа күрә үзебез дә күтәренке дулкынланып, монда сезгә интервью да бирәбез. Сезне дә күрәбез, якташлар белән дә исәнләшәбез. Бөтен мөселманнар, татарлар белән куанышу безгә бик дәрәҗәле. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк, әлеге тарихи вакыйга татар халкының һәм дәүләтчелегенең киләчәк үсешен хәл итә. Борынгы болгар бабаларыбызның ислам кабул итүне гаять киң Идел буе төбәгенең мәдәни, икътисади һәм сәяси үсешенә яңа көч бирә. Безне бөек ислам цивилизациясының аерылмас өлешенә әверелдерә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون ووصينا الإنسان بوالديه حسنا
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Muhtaram aziz kardeşlerim, Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Mübarek olsun cuma günlerimiz. Allah Teala'nın rahmeti, selamı, hem bereketi bulsaydı har barşabızga da. Günlerden bir günne ulu galim İbrahim Al-Adham yanına bir kişi kile. Hem bu kişi yol basar bula. Kişi talıtırgan. Hem ul aytdı İbrahim Al-Adham'dan: "Ya İbrahim Hazretleri, mina günah kılırga rıhsat bir deyip." İbrahim Hazretleri elbette aptırap, "Nişeginde men sana günah kılırga rıhsat berem" dedi. "Mene men yaratam, özümnün işimni yol basar bulurga yaratam" dedi. "Kişi talırga yaratam" dedi. "Anıngsız yaşay almayman" dedi. İbrahim Al-Adham uzak oylamışa aytdı: "Men sana günah kılırga rıhsat bir alam, ama 6 şartımda ötesen" dedi. Birincisi, günah kılasın kilse, tap şunday urun Allah seni kurmesin dedi. Tege kişi aptırap koydu, "Nişeginde Allah Teala kurmitirgan urun bar miken" dey. Elbette yok. Haminde İbrahim Al-Adham ikinci şartın ayta. Günah kılasın kilse, Allah Teala'nın jirinde yaşama dedi. Allah Teala'nın jiri bulmagan urununu tap. Ham şunda köpme kerek günah kıldı beyte. Olayta Mağribke ham meşrikka barsam da, köklerge minsem de, kaya barsam da bütün jirde, bütün mülket, bütün padişahlık, bütün nerse Allah'nıqı dedi. Andı jir yoktur di beyte. Şundan soň İbrahim Al-Adham devam etti beyte: "Ey kişi" dedi, "Günah kılasın kilse, Allah Teala'nın rizqın aşama" dedi. Olayta kayda barsan da, jirden ham kökten ingen, üsken barşa rizqlar ul Allah Teala'nıkı. Allah Teala'nıkı bulmagan rizq yoktur. Şoňa göre bu da mümkin tugul. O özünçe şartlana bitinde 6 şartın birisi bulsa da ötey alırmın deyip. Ama lakin mında 3 şartını da ötey almadı. Eğer de biz sizin bilen qarasak, mana jir Allah Teala'nın rizqın, biz bu jir yüzünde cemaat konak bulup geldik. Bizim Tatar halkında aytalar, konak bulsan tıynak bul deyip. Eğer de biz konakka bargan vakitte şuşu tıynaklığımızı yugaltsak, özümüzni naşar yaktan körsetsek, eşekilene başlasak, şuşu yurtның hujası yaratır mı bizne? Elbette yok. Ol bizne şunduk iyiden çıkıp getirge emir bireşek. Biz Allah Teala'nın jirinde konak bulup geldik. Hem Allah Teala şuşu jirinin, şuşu riziklarının hujası. Hem biz sizin bilen tilesen işik yaşayalmayız. Allah Teala'nın bar zakonları, kanunu, şeriatı, tıygan eybirleri, hem halal bulgan eybirleri. Allah Teala bizge tıygan naşarlıkны, araqı içüler, zina kılaular, talaular, urlau, xiyanat itu, hem başkalar bir küp andı eşeklikке ilta turgan günahlar. Kişinin kalbin qaralta turgan günahlar alar küp. Lakin cemaat Allah Teala şu jir yüzüne bizge jibergende, şul jir yüzünün özünün kanunun birdi. Eğer de kişi şul kanun boyunca yaşasa, huja yani Allah Teala razı bola. Hem singa da yaşav jingil bola.
Һәм бу тыю җәмәгать синең хукукыңны бозу түгел. Бу тыю синең файдага. Сине Аллаһ Тәгалә сакларга тели нашарлыклардан, әшәклекләрдән. Әгәр дә син шушы нашарлыкларга, гынахларга душар буласың икән, ниндидер бер сынаулар, авырлыклар, җәзалар килә калса, бу синең гаибең дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Коръән-и Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фама асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум." Җир йөзендә килгән сезнең кайгы хәсрәтләрнең сәбәбе үзегезнең кулыгыз диде. Шуңа күрә кай вакытта без уйлыйбыз, каян килә безгә кайбер шул җәзалар, сынаулар, авырулар. Әлбәттә, адам балаларының дөрес яшәмәве, адам балаларының Аллаһ Тәгалә кушканча яшәмәве, шушы җир йөзендәге булган хуҗаның Аллаһ Тәгаләнең канунын үтәмәү аркасында. Телисеңме син моны? Юкмы, барыбер Аллаһ теләгәнчә булачак. Телисеңме син моны? Юкмы, барыбер Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән барачак барысы да. Һәм буларны үти алмыйм дигәч, Ибраһим алейһиссалам 4нче шартын әйтә: "Гынах кыласың килсә, үлемнән качып кара" диде. Ягъни үлем белән килешү төзеп кара диде. Biraz булса да вакытны кичектерсен сиңа. Тәүбә кылыр өчен. Ләкин белгәнебезчә Коръән-и Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иза җаа аҗалухум ла ястахирун са'атан ва ла ястaqдимун." Әгәр дә аларның әҗәлләре җитсә, ул алдан да килмәс, соңарып та килмәс диде. Ягъни мөхтәрәм җәмәгать, кичектереп булмый әҗәлне. Ничек кенә син бай булсаң да, нинди генә син мөлкәт иясе булсаң да, син аны кичектерә алмыйсың. Күпме падишаһлар, байлар, күпме кешеләр үтеп китте. Алар берсе дә исән кала алмадылар. Алар берсе дә мәңге була алмадылар. Алар берсе дә үлем белән килешү төзи алмадылар. Һәм соңгы икесен Ибраһим алейһиссалам әйтә: "Буларны үти алмагач, инде кабергә баргач, мөнкәр һәм накир синнән сорау ала башлагач, аларның сорауларына җавап бирмә. Инде җәһәннәмгә алып барсалар сине фәрештәләр, соңгы шарт җәһәннәмгә барасым килми дип, җәннәткә таба бар." Шунда әйтә бу кеше: "Я хәзрәт, Аллаһ Тәгалә бу мәсьәләдә мине зәгыйф итте. Мин буларны булдыра алмыйм. Бу минем көчтә түгел. Миннән беркем бер сорап та тормаячак" диде. Шунда Ибраһим алейһиссалам әйтә: "Алайса ди, бүтән кытылу шараң бармы?" Әлбәттә юк ди. Алайса гынах кылма диде. Иң җиңеле инде җәмәгать гынах кылмаска тырыш. Инде син бүтәнләй гынахсыз була алмыйсың. Тырыш син гынах кылмаска. Хәерле гамәл кылырга тырыш. Уңышлы булырсың, бәхеткә ирешерсең дип әйтә. Бу кеше елап, тәүбәгә килеп, үзенең хатасын аңлап, үзенең зәгыйф адам баласы икәнен аңлап, Аллаһ Тәгаләгә юнәлтә үзенең йөзен һәм Аллаһ Тәгаләгә тулысынча тормышын багышлый. Инде Аллаһ Тәгалә шушы сөйләгәннәрдән гыйбрәт алып, гамәл кылып, киләчәктә дә шушындый вагазлар белән вагазланып, гыйбрәтләнеп яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.